Otlar jiktim min şanasız, şağıp gittim şarasız. Görür kızga zurda tügül, şiberlikке şamaz. İnsanlar mısınız muhterem dostlar? Şalt Muhammadjon, selam! Yumur seyirci televizor qarashchilarga shunday selam! Tatariston Respublikasi raisi qo'shig'indagi tatar tilini ham Tatariston Respublikasida yashovchi xalqlarning tug'an tillarin saqlov, o'stiruv masalalari komissiyasi ham Tatariston Respublikasi Yoshlar ishlari ministrligi yordami bilan butun dunyo tatar yoshlari forumi bilan birlikda Shalt Muhammadjon proyektini taqdim etamiz. Olqishlar bo'lirga tegishmanda. Narsasin ol Shalt Muhammadjon. Bunda barisi da xodi. Birida komiklar, shoirto'chilar 10,000 so'm ақша uchun kurashadilar. Barisi da xodi. Eng qizig'i, bo'lasan ekan, пожалуйста, 10,000 so'm seniki. Ikki baygida bizning shoirto'chilar o'zlarini sinaylar. Ya'ni biz shoirto'chilarni sinaymiz. Unda bo'lsa, azirlangan chiqishlar ham improvizatsiya. Ayyo. Agarda men shulay tinib qolam ekan, demak olqishlarga degan vaqt ham. Siz barısında bektiz anlab barasız. Yaxşı. Yari, jamaat kimlar bizning eng qiziq komikni bilay ekansiz? Kimlar bizning eng qiziq komik ekanligin yo'q. Nechga getirib dukolaytirgan ekan. Kimlar bizning shoirto'chilarning eng qizig'ini belgili ekan? Kim bizning shoirto'chilarga ballar berib o'tirar ekan, bayya berib o'tirar ekan, shular bilan tanishib ketigali. Aydagiz boshlaysa kelar, mana sizdan boshlaygali. Siz niq ayrilib turasiz bu yerda вообще. İsamisiz. Anglawımcha siz nindidir tantana bayramdan gana keldingiz bagay, nindidir titsa ochdilar bagay, siz shundan gana keldingiz. Yo'q, nindidir mashinnikka shag'an, конечно. Albatta biz uni tanidik. Tatar Malay birida. Rida dostimiz, hayır. Әлі ұзған шығарылышылардағына шушы сәхнеде шығыш жасайды. Хоп, жюриға да барып жеткен. Юққа ғана түгел. Біздің енді сәхне білен жюри арасы бек яқын сезесіздер. Жаңа қара хоп, мұнда келіп те жетесің. Яқшы, ярай, шот сізні көруге мұнда. Қазір Шалт Мұхаммаджонны екінші яқтан қарарсыз деп шанып қалабыз. Ярай, екінші жюри ағзасына қарайсы келе таныштыр. Микрофонға сөйлемесәге шотланмай. Бұл телевизион съемка. Ayya. Можно тәҗрибәлерәк итәргә, микрофон алып сөйләргә. Ayya. Киләсе жюри әгъзасы шулай ук безнең шушы сәхнәдә чыгыш ясаган иде. Хәзер жюрida утыра түгелме? Ayya. Әйдә шаяр тапшыруының баш Мөхәррире, алып баручысы, umuman шоумен, Яршалыдан татар юморының ең якын досты Руслан Харисов. Айе. Біз жақына мына былай иелешек, біз мына шайтырып айе. Мына шайтырып баш ер, біз сіздің қаршыда исәнбіз. Айе, келесі қонақ біздің өзіншәлеклі шәхіс деп айтырға керек. Біздің ғадатта татарларда шулай бейт. Мына ауылдан мен Қозанға кетемеймін, бірнеше ел мен мында шүғыленем да, нәрседір шүғыленем, һәм кері ауылға қайтса, мен уже Қозаннан қайтқан егіт. Шулай ук Мәскәү егіті білен таныштырасам келе. Сізні yok, Алабуғадан түгіл, Мәскәү егіті білен таныштыраса келе. Чөнки біз хәл еттік, Мәскәү презентабельнірек яңғыры біздің тапшыру үшінде бек мөһим деп. Ул да булса безнең заманда КВНчы гайма, җырчы, актер дубляжа. Қаршалығыз әлі. Шын ижад кішісі, кейін қырлы біздің ижады шәхіс Альберт Ибрахимов. Таныдық, білеміз, бек көп рилсларда көрдік, бек көп тапшыруларда, вечерний ургантларда, әйміхаменде нинди дәрәжә қазір Шалт Мұхаммаджонға келіп жеттігіз. Шот һәм инде бераз гына берәрсе микрофон бирсә сезгә сөйләшеп тә алыр идек. Руслан. Айя.
Сен нәрсе сөйлесің? Мен мында жүрейіз. Да. Руслан ол бірден бір кіші өзінің қатынына подкатып етті тұрған. Яры, әйбәт, яқшы. Ничек хәлләрегез сезнең? Да нормально все, как вы. Яратам сезнең шундый дубляж тавышын. Әйдәгез, мин дә әзерләнгән идем дөресен әйткәндә, безнең инде Абдулла Тукайның берәр шигыреннән үзекне шундый тавыш белән тәрҗемә итә алмассыз микән урыс теленә? Безнең инде урыс карашларыбыз. Попробуем. Во-первых, давайте, исәнмесез, кадерле иптәшләр. Исәнмесез. Родной татарский язык не забыл, разговариваем. Ну, дома, әйме? Без булдырабыз. Без булдырабыз. Булсын белсәң җиткән. Менә без төп. Әйдә, Абдулла Тукайның бір шигыреннән, кәҗә белән сарык шигыреннән бір үзекне урысчага дубляж тавыш белән гомән тәрҗемә итәчәкбез. Кәҗә әйтә: Мики-ки, капчыктагы бүре башы бит 12. Так. Коза говорит, значит. Ти. Давай, говорит, пойдем посмотрим, что там за дела. Шаган бит. Әйбәт. Ох, уңмаган жүләр сарык, надан сарык. Моннан зурырак бүре башын китер табып. Сейчас, секунду. Ты чё, кретин? Ты серьезно? Джонни, ты же сарык. Ну, в смысле, ты тупой, в смысле. В смысле, я тупой? Нет, я не тупой. Ты тупой, а я еще тупее. Я же скажу, что ты тупой. Рахмат. Безнең эфир кысаларына тупой сүзе җитәрлек булды. Лимиты бетте шуңа күрә. Рахман бик зур, да. Әйе. Ну, коронный фраза рәисебезнең бер фразасында әйтәсе килгән иде инде мөмкин булса. Нинди фразасы бар икән рәиснең сезгә? Сез. Или давайте тяп-ляп не делайте. Да. Шул фразаны тәрҗемә итә алабызмы? Давайте тяп-ляп не надо, тяп-ляп не делайте. Да. Давайте тяп-ляп не делайте. Сейчас подумать надо очень крепко. Так, ну чё, так, тяп-ляп не делайте, да? Все, тяп-ляп не делаем, все. Прикинь, утырышлар шулай башлана безнең рәисне. Давайте тяп-ляп не делайте. И просто пистолетын чыгарып өстәлгә куя да менә. Ярый. Хуф кисеп алсалар ярый менә. Әйтмәле. Все, рахман дуслар. Ярый, дөрестән дә үзенчәлекле жюри ягъзалары, монда инде юмор остасы да бар, монда блогер ягыннан да бар, анарысы инде Мәскәү күргән кешеләр дә бар. Гомән шөпшен теге шоулардагы шикелле. Сезнең вазифагыз бик тә гади, чыгышларны карыйбыз һәм инде ахырдан сездә булган бер балны үзегезгә ошаган катнашучыга бирергә генә кирәк була. Ләкин балалар инде кабатлана алмый бер бәйге өчен, яме? Барысы да гади. Ярый, җәмәгать башлап җибәребез беренчеләрдән булып чакырасы килә бирегә. Актаныш ягыннан да, Сарман ягыннан да, улгыман Яршаллы ягыннан да ул инде нәрсә белән генә шөгыльләнмәде, ул КВН белән дә шөгыльләнә бүгенге көндә. Әйдә шаярт уенының Шалт Мөхәммәтҗан проектының продюсеры. Нәкъ үзенең үрнәге белән күрсәтә, ничек чыгыш ясарга кирәк, ничек сөйләшергә кирәк икәнен күрсәтә алмый пока. Но аңа да карамастан тырыша. Әйдәгез әле бергәләшеп каршы алабыз Рамил Агдиев. Yes. Сәлем, дуслар. Да. Быел шундый хәл булды. Йөгерәм паркта. Ну, мен спортсмен. Хәзер аңларсыз нинди категорияда. В общем, бер көнне йөгерәм паркта, анда безнең турниклар тора. Һәм мин шул турникларда подтягиваться итәм. Ну, кеше күрмәгәндә. Минем шундый категория.
подтягивать анда, ну, икі міскінні подтягивать етем. Шул подтягивание білен нешіктір вообще не заладилось. Ну, югірем енді, хем қарим, турник янында, ну, бір әбі білен бәлекей малай. Ну, думаю, нормально. Можно сказать, кіші юқ. Келдім, кепканы салдым, турник янына келдім. Хопа, турникны алдым. Подтягиваться итерге жинам, ортта, әбі. Олым, әне қара қазір абый подтягиваться еті. Қара. Мен тұрам, бәле. Әбі, не ішлейсің сен? Сен бит, өз молайыңа травма ясысың. Короче, кое-как біріні там, хәм йортысын ясадым да. Кепканы кием, бұлар янына барам дағын теге. Молай янына отырдым. Эй, чемпион. Хотын қызларға бір қашанда ашанма. Алар сиңа сызық білән пирашкины аша улым тәмірі бол деп аша ташақлар. Эй, шундай спортсмен. Хотын Акимбыға фитнесқа абонемент соты болды меңа. Мен бит спортсмен. Хам келдім Акимбыға, анда ресепшнда теге полотенце бермейлер. Мен өзім шолыдан күшініп келдім Қозанға. Анда бізде полотенце берелер еді бушқа, ресепшнда. А мұнда, мен полотенце бергіз. 3000 төләгіз, ну, дополнительно. Ну, мен жоқ төләмейм. А нешік мен полотенцесіз? Алар мен айтылар, ну, иігізден ап келігіз дейлер. А менің үйді, чтобы вы понимали, ну, полотенцелар түгел. Менің міскін сүлгілер гіне. Теге әбі тещі бұләг еткен сүлгілер. Теге Молния Маквин білән. Теге 8 март язып қойылған шундай сүлгілер. Фитнес-центр бойынша 8 март полотенце білән өріп қаралысың. Қиынарларында, качоклар. Хам, бар бит шундай полотенце. Міне полотенце, аның остында кружева теге. Сүлгі бүгін сексқа жина кружева білән. Хам, бар шундай полотенце, міне сүртесің аны, әйме, міне жуышлық бітмей. Сен просто жуышлықны бір жерден екінші жерге көшіресің шул жуышлықны. Шундай полотенцелар, тещі бүләг еткен. Тещі ол міне, сеңа керек ме, юқ ме, бүләг еттен әрседір қыр вақыт. Мі тещі сөзі. Татарша тещі нешік тәржіме етілі, білесіз ме? Кім біле? Тещі, татарша. Әбі. Татар тещілар вашы хайлакер. Біз тещі түгіл, біз әбі. Бізге татар мұжықларына вообще, ну, сайлау юқ әйме. Біз тещіні яратырға тиеш. Шүнке ол тещі түгіл, ол әбі. Ушыл бүләкләре білін. Бүләкләріні бире де бире. Хотын орқылы келе, туқтатып болмай бүләкләрін. Бір топқыр білесік мәнерсе бүләк еті. Міне, собын сауыты, әйме, мыльница, на присоске. Бұлай тұрып, умывальника присасывать сіздерге тиеш. На присоске. А присоска не присасывает. Присасывать етмей присоскасы. А білесіз ба нешле бұл меңа аны бүләк етті? Шүнки интернеттан икініп алған, ну, шызырақ. Аларға келем, аларының тұрып, присосыны, нормально все. Білесіз ба нешлеп? Шүнки аны клейға отыртып қойған бабай. Мен етім, сіз шул собын соуытын меңа берсеңіз бүләкке клей білен бірге бергіз хотя бы. Тағын білесіз ба нәрсе бүләк етті? Менің яратқан әбі. Урындық үшін міндер. Міне мындай міндер. А менің үйде урындықлар. Міне мындай. Міндер, аурындық, міне мындай. Хотын оша міндерлер келді үйге, туқтады болмады. Хотын енді бәйлеп қойға аналарыны урындыққа, урындық міне мындай, хам бәлекей міне мындай міндер. Матуры бит, дей, хотын меңа. Мен тәм, жоқ, матур түгіл, отстой дейм. Мен анарсын оңладым, нешлеп, әбі бізге шундай бәлекей міндерлеріні берді. Чтобы мен күтті қысып отырдым. Шундай міне. Хәм тағын ванныға тағын бір бүләк етті, это вообще. Реально. Бір отна әлік. Міне мындай миньон, соры түсті. Миньон. Міне бұлай тұрып құлары аның ясалған. Хәм құларына зубной щетка. Бір күтілі. Міне мында бошында тишек. Мында зубной пастыны
қоясың, һәм ауызы ашық, зубной щетканы аузына тығасың, һәм шунда паста оға зубной щеткаға. Ну, шундай бүлек. Білесіз ме, нешік ол миньон біркітілі стенаға? Бар ма? Присоска? Жоқ, двойной скотч. Мен аны алдым, тігі мыльницаны алып ташладым, миньонны ябыштырдым, ваннадан шықтым, 5 минуттан келем, миньон иденде. Мыльница янында ята. Да, ну, мұнсы болаларға, ол меңа дағын бөлек, меңа дағын баранда транш бір, бөлек траншы. Мен міне туалетқа барғанда, ұзаққа, ғафу етігізінде, міне ұзаққа барғанда влажный салфеткалар білен қоланам. Һәм әби меңа влажный салфетка бөлек ете башлады. Қоям білген ол, міне бұл мәғлумәтіне қоям білді ол. Менің бар 2 вариант. Біріншісі қатын, екіншісі миньон. Чүнки мен анда отырғанда қорым миньонның күздері зурая башлай постоянно. Аузынан зубной паста оға башлай. Міне, достар, ну, әбилер бит, бұл бөлеклеріні яратып берелер битінде, әйме? Ну, яратып берелер шыннан да. Ну, міне нешік ол траншны тоқтатырға, нешік аны тоқтатырға? Міне ол гель для душа, шампуньнар, собыннар, шейлер, махровый носкилар. Кімге махровый носки бөлеккені бар? Салатлар. Ну, теге банкада салатлар. Кімге берген бар салатлар? Оқышлағыз әлі. А міне бұл фраза, банкасын қойтар. Кімге еткен бар? Әйешу. Достар, мен банкаларыны қойтара башладым. Әбеге. Салатлары білен бірге. Шулай. Яры, достар, шуның білен бітті. Рәхмет. Atlar jiktim min şanasız şağıp gittim şarasız. Рамил Агдеев, құллар шапиғалы. Ой, мәзәк. Ну, әбилеріні yoqlab әйтәсі келі. Менім дұрсыңын айтқанда, бекті келішіп тәбітмей. Олар бүт дұрыстен де яратып берелер. Менім де өзімнің әбей барар, хотының әнесі получается. Мен үліп яратам. Потому что телевизион съемка бар. Алар шығышларына қалдырмайлар. Жоқ, аңырағана түгіл, мен де онда қойтқа шейлер отырып ішебіз бірге қопма қарашып енді шулай үй бөлеклерден бері мәйтем әбей керек ме? Ну керек ме? Сіз де бейтен оқшыға сатып аласыз. Ол енді бұл мына шын болған халі. Айта, ей, күйеу, жалқы түгіл. Мына бір нәрсе жалқы түгіл. Кім біле бейт? Қорттық күнде өзі бізні қорғай алмасақ сізге көшесі болырға мүмкін дей. Не получается, әбей әкіріңіне мені моша бізге көшіне башладың, что ли, демейтем? Типа... Шундай. Ләкин барыбырда нық яратамыз ана. Қазір келесі шаяртушыны шақырасы келе береге. Мен енді ұзақ ойладым, нешік шақырыға мекен, нешік иғлан етірген мекен, нәрсемен шақыштырға мекен анды беймі. Хам шақыштырға болдым пісі білен. Шынап, мына пісілер түрлі бола бейді. Бар шынды пісілер тіге, мына идегіне ятатырған тіге, мына шая кіріңіне юри олайма. Сен мына ешікні аштың айма, орамға шығарға тұра, сен ешікні аштың қышқыны, ел әкіріңіне шыға. Как будто мына сен аны попросил. Тіге. Қой бірлері бар бет, енді бүтін бірін вата жемірі тұрмай тұрғанлары тіге айма. Кресло башлары қалмай, бірін енді тап ішкелер қалмай. Қам бар пісілер шындай. Мына сен қойдыр балыққа кеттің, хоп, пісі келіп шықты. Қойдыр күмбеге кеттің, 12 километр ауылдан ераққа ұрман, хоп, пісі келіп шықты. Мына келесі қотына шүшінді пісі шекілі. Рахатланып, иркінді. Хам нендегіне татар шараларына барсаңда любой жерден келіп шыға ол. Мен рахатланып яши, мен ижат білән йонып яши. Иділ журналының мұхарири, Чогуглит татар қыз аккаунтының администраторы, Қора дуслар аккаунтының администраторы Динара Зиннетова қаршы алыңыз. Қайырлы кешілер баршаңызға да. Сәлем.
Мин айтишник белән яшим. Айтишниклар алар шундый халык, акылсыз кешеләр янында озак вакыт чыдаша алмыйлар. Шуңа күрә мин бүген монда килдем, сезнең янга. Гомумән минем фикеремчә, айтишниклар барлыкка килү белән дөньяда шундый гаделлек урнашты. Чөнки элек акчалырак иратны эләктерер өчен анда зифа буйлы, озын аяклы булырга кирәк иде. Хәзер моның өчен, если что, Казахстанга күчеп китәргә әзер булуң җитә, в принципе. Шундый үзенчәлек, айтишник белән яшәүнең тагын бер үзенчәлеге, ул аның эшендә нәрсә белән шөгыльләнүен туганнарга аңлату бик кыен. Бер вакытны кайттым мин авылга. Минем яныма килә бер апа һәм сорый. Кара әле ди, безнең Роберт кем булып эшли әле ул ди. Мин әйтәм, IT специалист. Алайса мин ярты ел буе танышларга безнең кияү фейковый эштә эшләп йөри дип сөйләп йөрдем ди. Ну, инглиз терминологиясы белән кыенрак татар гаиләләрендә шундый үзенчәлеге бар. Һәм инде айтишникларның шундый бер кагыйдәсе бар. Алар шундый кагыйдәне күздә тотып яши. Работает не трогай. Ягъни эшли икән кагылма. Шуңа күрә минем балага узу шансларым юк, мин һәр вакыт эшлим. Әниләргә инде мондый хәлләр ошамый. Алар миңа әйтәләр: "Кызым, безнең нәселдә юк андый гадәт. Юк андый гадәт, 32 яшьтә шулай бәхетле итеп яшәргә диләр." Ну, не то чтобы без анда ниндидер child free. Без беләсезме теге родительский чат free. Менә шундый анда синий трактор free, ачу китергеч сторислар free, менә шундырак. Һәм без аңламыйбыз менә шундый кешеләрне, кем анда әйтә, типа, безнең ялгыш килеп чыкты, случайно получилось. В смысле случайно? Сез анда суефа уйнадыгыз, что ли? Ничек алай килеп чыга, белмим. Аңлашылмый миңа шундый әйберләр. Һәм инде бәлки, сезнең арада бармы шундый кешеләр, кемнәргә менә шулай ук әти-әнисе, менә тизрәк бала табыгыз, сыныклар кирәк. Бармы шундый кешеләр? Кул чабыгыз әле, зинһар. О. Менә сез мине аңларга тиеш. Гадәттә бит әниләр шундый сүзне әйткәндә, алар шундый танышларның балаларын мисал итеп китерә. Кем менә анда 5 бала тапканда, хәзер суши за репост отмакчы булып утыралар. Алар әле нәрсә дип әйтәләр? Имеш, һәр бала үз азыгы белән килә диләр. Ну, вряд ли анда поляна из унаги-маки анда күздә тотылган. Унаги-маки. Ярар анда үз фатиры белән килсә, әле уйлап карарга булыр иде. Һәм тагын шундый бер үзенчәлекле әйбер бар, шундый фикер. Әйтәләр, имеш, хатын-кызлар бала тапканнан соң, аларның бераз акыл чишмәсе саяга башлый дип әйтәләр. Бәлки ишеткәнегез бардыр шундый сүзләрне. Мин бу сүзләргә ышанмый идем. Тик бер көнне минем бер танышым 3нче баласын тапкач, шундый сторис куйды. Менә ди, бу малай туды да безнең тормышыбызны 360 градуска әйләндерде ди. Әгәр дә кемдер бу шаяртуны аңламый икән, бәлки сезне кемдер балалар бакчасында көтеп утырадыр бу минутларда, геометрия китабын тотып. Минем шуның белән шул бүгенгә бик зур рәхмәт. Динара Зиннатовага куллар чабыйк. Турмушка бәйле бик күп сораулары бар, ахырысы шишелмәгән әйме. Ләкин киләсе катнашучы бу сорауларга рәхәтләнеп җавап бирер миңа калса. Һәм ул монда безнең арада шуның өчен килгән дә бугай язрак кына яшьләргә нәрсәнең нәрсә икәнен аңлатыр өчен, ничегрәк чыгыш ясарга, ничегрәк шаяртырга, гомумән тормыш мәсьәләләре белән чыгыш ясарга килә ул монда гадәттәгечә. Әйтәгез әле, каршы алыйк аеруча да зур хөрмәт белән. Зәй районыннан Фикрәт абый! Зәй бабайы! Хәерле кич, Казан. Мен әйтәм, ниһаят авылга искусственный интеллект килеп җитте. Әлегә ВКонтакте ошагына, конечно, алай да ярый.
Қазір барыңызда көргенсіздер енді деймін, анда ВКонтактеде башқаны. Смотрите, этот образ создали мне тут, деп әйбін. Оны қолданушылар да болған бұғайынды мұнда. Ну, менің монолог сізге бұлайынды бағышланған олайса. Рахатланып тыңлап отырыңыз. Міне, искусственный интеллект, онда кішілерге образлар тудырып, образлар жасап бере бетін деймін. Міне, кімдер генә қолдана тұрғандыран мен оңлап бітіре алмайм. Міне, оны қолданушы кішілерінің үзлерін ясаганда мұғайын әтиянилері бұлай деп ойлағандыр. Так, бұл біздің бірінші бала түгел, екіншісі де түгел енді, бек артық мотор болмаса да ярар енді. От юганнаганда, от қорықмаса шул жеткен, еді қатын тезгенер. Hem, я не верю своим глазам, посмотрите, деп жазып қоялар бейді. Конечно, не верю, жыл фотода сен түгел бейді. Онда тонырлықта түгел, чүнки сен Фейруза из рода Калимуллы, и твоя фамилия берет начало от Гаптанура Суфиянова. Шуннан китап етінде комментарийлар еме. Ой, Фейруза, сен шунды матур, сен шунды шибер, ул прическаң. Дурак булды, Илдар сені ташлап, деп жазып қоялар бетінде еме. Да, шулай бола. Шын барлықта ул фотода әйе, Фейруза шыннан да матур. Реально матур Фейруза қорасаң еме, шып-шын Заинский милфы басып тұрайындан да. Шын барлықта бейт, ул Фейруза түгіл, мен Фейрузаны білем, чүнки Фейруза менің күрші. Шын Фейруза 60 килоға ауыррақ, шәші пілешірек, миығы қойырақ, тішлері сирегірек. Молодец, Илдар, құтылғансың. Біздің үшті жайгілікті каникулға қойтқан балалар даған түннегіне шыға ойнарға Фейруза ұйқлар қоятқа шыққана. Міне, көбірек те айтам, міне, бүгінгісі күндегі Фейрузе, ілікіге еш жақтағы Фейрузеден ол даже мотурырақ тәлі. Валлахи деп айтам, молодец, Илдар, тұрышқансың сен. Аны мотурларға. Міне, қой вақытта тіге, ол күні қарап отырамын мен айтам, мен де басып қарайым мекен әлі, образ жасап қарайым мекен әлі, қызықтыра, ну құрқыта. Не үшін? Шүнки ілігірек біз еш жақта, кімдердір бәлке қатырлидер, ВКонтактеда балық тұтайдық. И ол тіге сенің тұтқан бір балығыңыз стенаға алып қоя бетін деймі. Фикрат поймал рыбу сом 250 грамм деп. Қазір мен айтам, мен бір әрсі білен танышып yazышырға да қорқам. Мен айтам, мен yazыша башлармын, фотосын сұрап алырмын. Хоп, менің стенада yazу! Фикрат подцепил Фейрузу 127 килограмм деген. Шуңа көре қорқыта. Әлі ол искусственный интеллект анасын ушул кишилерге гана туура келе турган шәһәр сайлап бере бетинде манда. Рим, Милан, Париж. Мен көз алдына китерем инде. Биздин Фейруза Парижга барып, Эйфель башнысы түбүнө басып фотога түшөргө жыйынганын кайга, Эйфель башнысы тиги кыйгайган жагына шалт этип металчык атып кете. Чүнки биздин Фейрузанын Сүйүнбекке менен арасы эле түшкөн фотосу бар инде. Андан соң ауыл халкы бик актив куллана турган тагын бир социаль шилтер бар. Достар, ол да болса, онда әркімнің 3 подписчигі, һәм 6000 подпискасы бар. Онда бәлки кімдердір кірмейде тұрғандар. Авито деп атала ол, ешткеніңіз бар ма? Ауыл халқы бек актив қолданандан. Онда шулай сенің фотографияң бар, өзіңнің битің бар, сені хабарлар жазыша аласың, анда рахатланып, әйме. Анда хатта өзінің блогерлары бар. Ринат, Авитода блогерлар бар екенін білейдің? Олар перекуп деп атала. Ол кешелер менә алар үзләре наставник, үзләре психолог, үзләре ясновидящий, үзләре коуч һәм башкалар. Әгәр дә аларның товарларын хейт язсаң товарларына, алар сине черный спискка тыгып азапламыйлар. Алар синең башта бөтен җиде бабаңны искә алалар әйбәтләп тәгән, аннан соң география дәресен өйрәтәләр. Вот шул гына. Инде теге барыбыз да иш куллана торган запрещен грамм дегенін, ансын енді сөйлеп тұрмайым, ансы біздің тұрмышқа нықлап кіріп отырды бейт енді аның әйме біз аны... Мен өзім де қаттам мына ертен тұрғашты, ең бірінші іш етіп шуны ашамдағын, Атақазовны қарайым, чүнки Атақазов күн сайын хава тұрышын айты. Так, мен айтам, әгер де Атақаз башын қанат астына қыстырып бір аяғын көтеріп тұра екен, демек ұрамда сұбық, нығырақ кейінерге керек.
Менің тамам шуның білән рахмет барыңызға. Прекрасимға төлен, жамағат. Қолдар шабық. Мен де өзімнің шығышымны ғыман бошларға ұнтқам бет шул түп фраза білен. Этот образ мне создали Файруза деп, парикмахерский. Якынша ғына, якынша. Якынша Руслан, мен сені көрем бұлай. Yok, şibin kibik түгіл, не білен, білесің, әлік ауылда шындай етлер бар еді, мында бүтіне не үсті біткен, наугат үрі тұрған. Ауыл нешек болмасы? Ну, кім қойда ешеген енді, братан? Кім қойда ешеген? Ғыммен, искусственный интеллект, искусственный интеллект тотарда көптен бар ол, между прочим. Мына, хотын сен айта, воскресенье күні ауылға қайтып келек есін түміш. Жоқ, воскресенье мен егітлер білен футбол ойнарға деп сөйлешкен едім, болмай. Есен отына бой бошында үйрі білен қойтырға керек енді. Ол сенің уже бош миңа кірді, и автоматически сенға искусственный мысльдер салып қойды. Автоматически сен ауылны соғына башлады. Или божай білен сөйлешіп отырасың, и божай бір мәліні. Ну, братан, сізге ипотека оларға керек енді. И балалар керек енді уже, метем, так. Әби білен сөйлештің сен, әби? Әби сенің оша искусственный интеллект сады бұғай, по-моему, деп ойлап қоясың. Яры, жамағат келесі шаяртушыны шақырасы келі. Ең тәжірибелі шаяртушы деп айтсам, бірдей алғышмам, қамшындай қызық парадокс келіп шыға. Әлігі Шалт Мұхаммаджан сәхнәсінде анау дебют, ләкин енді юморда ол бик, ұста бик тәжірибелі шаяртушы. Чөнки ол КВНщик та ол, стендапер да ол, бүгінгі күнде ТНТ-да бара тұрған проектлерді да қатнаша, Башқұртстан үшін де ойны ел, білмей, кірәшіндер үшін еші ел, татарлар үшін сөйлі ел. Айдағыз біргәләп, қаршы аламыз Владислав Шумский! Исәнмесез, дуслар. Шынлап та, менің исемім Владислав, мен урыс егеті, ләкин мен татар тілінде сөйлешем. Чөнки мен 10 ел бойы ауылда өстім. Һәм инде 10 ел ауылда өскәч, татар авылында миңа татар исемін дә бирделәр. Тегени. Мулла биргән исем. Һәм миңа әйтәләр иде. Тегени, кем әйтсәң? Владислав, киләмдә. Һәм инде мин татар телен өйрәнгән кеше буларак, мин кой бер вакытта татарларның ничек бер-берсен аңлавын, ничек бер-берсен аңлыйлар икәнен аңламыйм. Чөнки миңа бер вакытны әйтәләр, тегене килә әле монда. Кара әле, әнә тегендә барып, тегене нишләп килә әле? Койда барып, нәрсә эшләп. Ә минем иптәшем Рөстәм кирәк җиренә барып, кирәк эшен эшләп кайтты. Ничек? Һәм инде татар телен өйрәнгәч, һәм инде татарларны күзәткәч, мин башта руслар белән генә дус булдым бит инде. Татар телен өйрәнгәч, мин татарлар белән дә дус була башладым. Килеп чыкты инде мин универсальный кеше, беләсезме? Мин бөтен кеше белән дус. Мин булар белән дә, мин тегеләр белән дә. Килеп чыкты мин би. Мин ураза вакытында да ашый алам, мин пост вакытында да ашый алам. Мин би. Би рен, дөрес. Һәм дә инде вакыт узу белән минем кызлар белән проблемалар килеп чыга башлады, чөнки татар кызлары мине рус дип үчеклиләр иде. Татар кызлары, рус кызлары миңа урыс, рус кызлары миңа татар дип әйтә башладылар. Шуның өчен мин күрше Чуваш авылына йөри башладым. Чөнки алар не принципиальный. Һәм беләсезме, авылда шундый әйбер бар. Әгәр дә күрше авылга киләсең икән, анда проверкага ләгәсең. Мин күрше авылга килдем, минем яңа сразу мужиклар килеп җитте, һәм миннән сорыйлар инде. Беренче сораулары нинди, син кем малае? Мин дә узак уйламыйча, мин әйтәм, мин Фәрит малае. Шуның артыннан миңа икенче сорау килде, нинди Фәрит малае? Шул вакытта Кто хочет стать миллионером музыкасы кушылды, һәм миңа 4 вариант бирелде. Әтәш Фәрите, Сауыт Саба Фәрите, Өч аяклы Фәрит, Фердинанд. Мин дә узак уйламыйча сразу әйттем, мин Әтәш Фәритенә кайтам, мине типкәләделәр. Чөнки ул авылда гомумән Фәритләр булмаган. Кабатлыйм ул Чуваш авылы. Һәм тагын бер татар авылында мөгъҗиза бар, ул күршеләр дип атала.
сіз ул күршеләрне беләсез, күршеләр ничек итәләр, име, татар күршеләре. Без бер вакытны өйне буяган идек, алар өйләрен буядылар, киртәләрен буядылар, сойраларын буядылар, бүтән җирне буяп чыктылар. Аларга пофиг, что алар өйләре сайдингтан ясалган. Алар тавыкларын билгеләп чыктылар шул буяу белән. Без салып куйдык яңа гараж. Алар салып куйдылар 2 этажлы гараж. О, кирпичтен яңа шундый шәп гараж, машиналары юк, гаражлары 2 этажлы. Без суйдык үгезне. Алар суйдылар бүтән малны сарайдагы. Без бер җәйне опаны, Олинаны кияүгә бирдек. Алар үзләренең кызлары булмач, малайларын кияүгә бирделәр Маратны. Без мунчаягыз, алар мунчаягалар. Мин 1 пүкән атам, алар 2 пүкән аталар. Мин 2 пүкән атам, алар 4 пүкән аталар. Мин 3 пүкән атам, алар 6 пүкән аталар. Мин 4 пүкән атам, алар мунчаларын яндырдылар да безнеке кызурак! Безгә кунакка шәһәрдән кешеләр кайталар. Аларга инопланетяннар төшәләр. Менә Татар авылында торган вакытта иң истә калган әйбер ул әбинең чәй эчеп утыра торган өстәле. Чөнки һәрбер әбидә булырга тиеш өстәлдә сары шундый түгәрәк лимонный конфет. Сез аны хәтерлисездер? Мин аны бесконечный конфет дип атыйм. Чөнки күпме әбине мин хәтерлим, конфет һаман шунда ята. Һәм һәрбер чәй эчеп утырганда мин шул конфеткә карап утырам да, кайсысын микән әби суырып кире куйган микән? Алар булалар бит әле төрле төстә. Төрле төстә булганда мин аларның камни бесконечности дип атыйм. Аны менә шулай 5 төсен җыясың бер кулыңа, таны сыман. Шапыл дисең дә, всё, бетте, сахарный диабет. Шуның белән тәмам. Владислав Шунский, рәхмәт һәм спасибо. Яршалудан Владислав Шунский булды сезнең өчен, куллар шабыйк. Әзерләнгән чыгышларны йомгаклаячак безнең, шулай ук киң кырлы шәхес дип әйтсәм ялгышмам. Алло, это что, кроссовкалар гына нитра. Әйдәк шәп иттереп каршы алыйк, аны матур иттереп, без аны блогер дип тә беләбез, без аны җырчы итеп тә беләбез, без инде аны кемнәрдер дәнтелә итеп тә белә торгандыр әле аны. Аның шундый бер рәвеше бар Инстаграмда. Кайда? Бер җирдә яздырган видеоларынан күреп белергә була. Шулай ук Паласком проектының продюсеры да булып тора әле ул безнең. Каршы алабыз Рамил Закиров. Yo, what's up, people? Make some noise! I just want to tell you one thing. Пипец ондай кешеләр бесит мине. Имеш инглиз телен камил рәвештә беләләр. Бу бит amazing. Ну, алынма сүзләрне бит инде русчалатып та әйтергә була бит. Фрилансер. Юк, аны мин фрилансер булып эшлим дияргә кирәк. Андый кешеләргә просто авызыңны яп диясе килә. Мин беләсем нәрсәне аңладым. Менә икенче кешедә безгә хас булган сыйфат бар икән, ул безнең ачуны китерә. Менә машинада барасың, юл кагыйдәләрен үзең бузганда, син бит инде тиз-тиз генә хоп-хоп мин бит комача аламыйм. Ну бүтән кеше буза икән. Вот хәшәрәт. Менә шундыйлар аркасында пробкалар барлыкка килә. Ну мин үземне тынычландырам андый вакытта гадәттә. Мәйтәм, ярар, тынычлан. Ашыгадыр инде бу мужик егете янына. Оннан соң танышлар арасында шундый кешеләр ошамый бит. Менә сөйләшкәндә берәр чит ил исеме чыга икән ялгыш кына. Тотыналар инде. Менә без Турциядә ял иткәндә, менә без Италиядә булганда. Слушайте, менә мин Америкада, Нью-Йорк Сити шәһәрендә ел ярым яшәгәндә андый кешеләрне очратмадым. Вообще бердә. Ну шундый инде мин. Менә ничә Шолт Мөхәммәтҗан тапшыру булды, бит. Мин һәрберсендә диярлек үземнең Америкада яшәгәнемне сөйләдем. Кирәкме, кирәкмиме? Ну ачу, белегез.
Вообще без хатын белән шундый. Дуслар белән күрешкәндә без бөтен ял иткән җирләребезне сөйлибез. Ул Азнакай бассейны, Мөслим паркы, Чаллы яр буе һәм калган вакытны шул мин Америкада ял иткәнне сөйлибез инде. Ничек сөйлибез? Сөйли идек. Соңгы арада никтер дусларыбыз элемтәгә чыкмый башлады. Хәзер инде шуңа күрә хатыным буш вакытларын төрек сериаллары карап үткәрә. Җинем сими шундый кешеләрне. Менә Зимородокның 62-нче сериясендә Ферит белән Сейран талашканда җиңгәләре Асман керә дә, аларны тынычландыра һәм бабалары янап керә. Халис бей дугалар кыла да, менә шундый сүзләр әйтә. Яшьләр, бу тормышта кирәкмәгән сораулар бирмәгез ди. Шуңа күрә егетләр, яныгызда кызыгыз төрек сериалы карый икән, кирәкмәгән сораулар бирмәгез. Бу кем? Абысы кемнән авырлы инде? В смысле, моңардан авырлы абысына кияүгә чыккан? Менә шушы вакытта шалт капкан ябылды. Сез ләктегез, минем шикелле. Һәм беләсез, менә шушы сериалларны карагач мин аңладым, ни өчен менә кияүгә чыкмаган кызлар Төркиягә барып, кияүгә чыгарга хыялланалар. Чөнки төрек мужиклары гел елыйлар. Алар менә кирәкме, кирәкмиме, постоянно елыйлар. Хатын кызга ир-атның күз яшы кирәк. Шуңа күрә мине хатын кыйный гел. Менә мин тәкъдим итәм рус сериалларына да бераз елый торган мужиклар өстәргә. Нәшәп булыр иде бит. Менты сериалы, утыралар Дукалис, Ларин, Казанцев, майор керә дә. Егетләр по коням. Походу криминал. Итеңдә Дукалис. Кем яшьли китеп барды тагын? Күрәсез, бүтәнчә уйный бит сериаллар уже. Әйе. Аннан соң танышларым арасында шундый кешеләр бар бит. Алар янында вообще сулап, иркенләп сулап та булмый. Тын җитми. Юк, алар сасы түгел. Алар просто душный. Не, синең татарча язарга раскладкаң татарский юк, что ли, диючеләр. Миңа калса татар раскладкасы ул бер очракта гына кирәк. Почти сүзен язганда. Ну, буталчык кул килеп чыгарга может. Минем булганы булды. Ярар хәрефен белән алыштыручылар, бит. Бар бит. Хәлләр ничек дип язучылар я аркылы. Менә алар өчен тәмукка айырым күрү ясалган җәмәгать. Һәм шул күрү өстендә салям рәхим итегез дип язылган. Һәм аларны анда үзенең нинди илләрдә ял иткәнен инглиз сүзләре кыстырып бер шайтан апкыра. Шайтан дигәннән дуслар татар эстрадасы турында да сөйләп китим әле бераз. Мин бит инде артист булганга җырчыларыбызны чагыштырырга яратам. Һәм сезнең өчен менә шундый бер кызыклы әйбер әзерләдем. Татар эстрада артистларын машиналар белән чагыштырдым. Сезнең алкышлар астында хәзер безнең шундый бәләкәй генә топ булачак. Әлбәттә инде безнең Салават Фатхуддинов ул Mercedes S-класс Maybach. Аны бай кешеләр ярата, түрәләр хөрмәт итә. Кемнең акчасы бар, шулар якын карый. Кемнең акчасы җитми, шулар телевизордан гына. Һәм инде әлбәттә берәр җирдә торса, кеше аның белән фотога төшергә генә тора. Фирдус Тимаев, безнең УАЗ. Акыра, үкерә, любой суга керә, любой пычрактан чыга. Беләме, белмиме, прет инде. Һәм ул патриот. УАЗ патриот. Рәхмәт. Илсия Бадретдинова, безнең мини-купер. Шундый миниатюрный, бәләкәй генә. Һәм аңа да карасаң, ничәнче елгы икәнен әйтеп булмый. Вадим Захаров, безнең зур, мощный гелик. Матур, но кубашый. Аннан соң безнең Салават Миниханов. Ул безнең 95-нче елгы Toyota Land Cruiser. Үз вакытында шундый гламурный, модный, яшьләрский машина булган. Хәзер инде малае әтисенә алып кайтып биргән хәзрәт машинасы. Иркә.
Ирке безнең шундый стильный спорткар. Берәр кая чыкса, янына 15-20 мужик җыела инде. Шакур, рэпер Шакур. Ул безнең москвич. Үз вакытында шундый популярный машина иде, аннан соң кайдыр югалды. Хәзер тагын чыга башлады. Һәм мин, Рамил Закиров. Мин Kia Spectra. Вроде ишеткән бар бит. Но кыяфәте истә түгел. Бик зур рәхмәт сезгә, Kia Spectra. Рамил Закиров! Kia Spectra'da, орын-орны белән эшрек җирләре дә бар, Рамил Закиров куллар шабыйгалы. Алтын барс премиясы лауреаты. Шулай, минем иң яраткан җырчым миңа калса. Миндә кызык аналогиялар уйлап тордым, мәйтәм бу татар малай кем була алыр иде икән дип. Бер Кытай автомобиле булыр иде ул миңа калса, Вроде бюджетный гына, ну, комплектациясе мощный. Ярый, җәмәгать, безнең әзерләнгән чыгышлар тамам. Сез алкышлап торсагыз, без бөтен шаяртучыны да чакыр идек сәхнәгә. Әйдәгез, рәхим итегез. Рәхим итегез. Владислав Шунский, Динара Зиннатова. Atlar jiktim Fikra Сибгатуллин, Рамил Актив, Рамил Закиров. Yürür kızga zorda tügül şiberlikке şamasız Alma birle, alma şeşe götürüle Başkalarına küzde salmayım seni kürgenden Котра, куллар шабыйгалы. Катнашучыларга бик шәп чыгышлар күрдек. Бик яхшы булды, бик мәзәк булды. Хәзер инде жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәсе килә. Исегезгә төшерәм, сезнең һәрберегездә берәр балл бар. Кем ошады, шуңа әлеге баллны тапшырабыз. Әйдәгез, сездән башлыйк әле, Альберт әфәнде. Так, ярар. Тогда рәхмәт бик зур сезгә тагын бер тапкыр аплодисменты. Алкышлар тагын башлар. Алкышлар. Можно я буду комбинировать русчательный и татартильный, яме? Хотя бы, ярар. Блин, мне все понравились, правда. И вот как-то это, мне кажется, слишком жестко отдавать кому-то. Комбинирование көтәбез. Комбинированно. Комбинирование көтәбез. Так. Жестко отдавать итереге. Спасибо, коллега. О, менә бит. Була бит. Кемгә берергә инде. Бер голос точно, бер кешегә. Всем нельзя, 5 нельзя. Юк, берне генә. Сезгә ярамый. Миңа бананнар ярый миңа. Бананнар. Так. Дөресрәге, оннан артыграк әйбергә ярамый миңа уже. Ох, прям мне вообще что-то это прям... Неужели шулай ук начар булды инде? Юк инде. В том-то и дело, что прям, рәхәт булды. Молодцы все, классно. Ну просто... Ну, у всех такой разный почерк, разный стиль. Юк, 10 мең ул уенда җиңгән өчен теге, әле генә хәл ителми, шуңа күрә бик борчылмасагыз да була. Хоп. Дөрес кешегә төртмисез, шуңа эшләми. Украшение нашего сегодняшнего стендапа Динара. Динара Зиннатова. Динара. Спасибо. Рахмат сезгә. Мужчины, сорян. Зинахар өчен зинахар итегез. Әйбәт башлаган идең. Дөресен әйткәндә, безнең телевидениедан пеләшле кешеләр, пеләшле булып тагын эшләпәле кешеләр китә башлаганнар иде. Сез яңа партия булып кайтасыз. Ярый, Динара Зиннатова 1 балл ала, Альберттан. 1 балл. Всё. Рәхмәт. Ринат, достым, әйдә әле. Кемгә бирәбез икән балны? Рамилгә. Рамил Закиров. Татар малайдан 1 балл ала. Исәнмесез. Юк, чынлап әйткәндә, чыгышлардан соң минем 3 претендент булган инде. Башта 3 иң ошаган комик. Мәйтәм, соңгы булып әйтермен, как раз берсе генә калыр. Өчесе дә калды. Менә хәзер чынлап әйтәм, бик авыр сайларга, әмма дә ләкин минемчә
искә төшсәм хәзер һәрбер чыгышны, име, минем яраткан стендаперлар өчесе дә, әмма дә ләкин миңа бик нык ошый, ничек стендапын яза, ничек сөйли, ничек тәкъдим итә гомумән темаларны, тем более ул зәй кешесе. Шуңа күрә үз балымны Фикрә табыга бирәм. Фикрә Сибгатуллин 1 балл. Нәтиҗәдә безнең беренче бәйгедән соң Рамил Закиров, Динар Зиннатова, Фикрә Сибгатуллин 1 балл алды. Коллар шабыйк. Yürür күзгә зурда түгел шибәрлек. Не. Син нәрсә слухлар пускать итәсең монда? Улаңа по-моему ниткән, улаң дусты бит шуңа нитте уланы. Алар бит бергә нитәләр. Все, тайминг. Битте. Җиңде безнең Рамил актив. Вакыт юк, все. Җәмәгать күчәбез икенче бәйгегә, ул да булса безнең импровизация. Импровизацияның беренче өлеше хатирәләр. Без әлеге бәйгедә шаяртучыларга әлегеге булган хатирәләрне яңартырга һәм инде шушы хатирәләр эчендә мәзәк тудырырга тәкъдим итәчәкбез. Эшләп карыйбызмы? Әйдәгез, беренче теманы тәкъдим итәм. Хатирәләрнең беренче темасы ул да булса мунча. Мунчага бару, мунча керү. Һәрбер безгә таныш. Мунча төзү дә булырга мөмкин, мунча белән бәйле ни дә булса хатирә. Влад. Татарлар да әйтәләр, мунчада 12-дән соң керенергә ярамый дип, чөнки аннар җеннәр юна дип. Ишеткәнегез бармы? Нишләр сонда җеннәр 12-дән соң? Тоже юналар. Тип, без бүген дискотекага барабыз, җеннәр кызлар янына. Так, Люцифер звонит. Алло, Люся, кызлар буламы? Хәзер юнабыз, туктале, монда кемдер мунчага керә. Булды, давай, Люся, давам ит. Ул җеннәрне ишеттем менә түгел, күрдем бугай мин хәзер менә вообще. Ярый, әйбәт. Әйе, шулай ук мунчада бар бит ләүкә һәм бар ләүкә асты. Аңладыгызмы? Нәрсә турында әйтәм мин? В общем, мунчада теге пиштекиле Пожалуйста, батмамында. Теге мунчада пиштәсе килсә, җип берәсең бит инде. Ләүкә астына. Бер тапкыр без абый белән, двоюродный абый белән бәләкәй идек инде, 5-6 класс, шул тирә кирдек мунчага, абый такой, по-крупному. И мин такой логиканы куштым да, так туктале. Ләүкә астына пиштәргә ярый булса, получается, икенчесендә ярый получается. Короче, настропалил меня, ярый, монсын кесәрсез. Ярый, только бик узак смываться ителә. Вообще, Фаил, синең мочалкаң башы белән мунча темасы бик әйбәт. Ай. Юкка гына башламадык. Менә бәләгә вакытта мунчага ничек керенәсең? Опаларың белән бит инде, яме? Мин опам белән мунча керендем. Миңа иң кызыгы нинди вакытта ул әйбер тукталырга тиеш. Нинди вакытта синең опаң аңлый. Так, Владислав, бу вакыттан син үзең генә юнасың. Чөнки инде без көненә 3нче тапкыр мунчага килдек. Мин шундый бер күзәтәм гомер буе. Без бит инде менә, яшь чакта, кичкенә чакта ничектер оялабыз, безгә дә опалар әйтәләр, әйдә бергә мунчага барабыз. Кызлар гадәттә шулай ояла бит. Ой, юк, мин аннан бер үзем генә барам. Зато иратлар ничә яшь булуына карамастан, берәрсә әйтсә, мунчага барабызмы дип алар теге, белмим анда, рестлерлар сыман майкларын җыртып, әйдә, барабыз, мунча керәбез. Хотя хатын-кызлар тоже яшь барган саен, мин күзәтәм. Анда кайчакта кайталар бит инде авылга, анда белмим анда 10 елга бер күрешә торган ниндер опалар. Алар бергә мунчага баралар. В смысле, ничек сез уялмыйсыз анда белмим. Шундый сәер күзәтү. Короче, тагын бер искә төште. Авылда теге җәй көне, клубта теге, әзрәк перебираешь, теге, туда-сюда. Кайтасың, икенче көнне баш авырта әйбәт. И әби сорый. Нәрсә, кыяфәтең дә юк. Син шунда мунча
келе сеңа нейді сені құтқара. Сен шындай, кеше мұншада естейді бұғай. Киттік біз двоюродный білен тағын бір тапқыр мұншаға. Хам енді аның әзірек миығы өсейді, пушок, мына мұнда. Мені көсмейді, шулай оқ, 5-6 класс. Хам мен енді, инициативный бейді. Мен аңа, әйде сенің пушогыны қырабыз. Бритв білен. Көрші қырдық мұның пушогын. Ұшап кетті бұл процесс бізге. Біз аның қошларын қырдық. Кірфіклерін кестік. А менікі барысы да қолды. Қойтабыз үйге, аның онасы Зифер апа. Мен там, Зифер апа, қора, Рафаилға. Анарысығы меңа болды енді конкретный. Яры кесірсіз мұнсын. Менің қазір әнелер ауылда ешілер хам енді біз қойтқанда мен мұншаға барам, бір өзім еремен де аңлауығызша. Мұншаға барам, хам қары уақыт әненің шынды екі крайность бар. Иртәрек қойтсаң, ол айта, нешлеп бігірек тез қойттың? Нешлеп юонарға да жетішмәгенсіңдір дей. Әйінді әз гіне зауырақ тұрсаң, ол енді келіп шоқы башлы. Қызым, қалың бітмәді ме, бәт кіне ме? Міне қойда ол баланс, мен аңламайым. Соңғысын дейділер, мен тезгіне. Менің, шондай жизни бар, ол енді прям шондай спортсмен, енді ел постоянно оның янына қойтқашта. Нәрсе, отжимас ете білесің ме? Әйда, оп, подтягивание. И шуның білен бірсінде мұншаға кірдік, Ол айтам бетінде, yorata, шабарған етерге. Ел прям қызып кетіп, поддает неге. Әйда, армияда бізді міне шылай айтар. Бір берді, екі берді, үш берді, и, оңын жоғалтты. Мына шушы қатиреді. Мұнша темасын ембақларға бұла тұрғандыр. Таныды қыз музыкызны. Найбәт, қолдар шабық әлі, қолдар шабық. Шының білін импровизацияның тәмәрізінің бірінші өліші тамам. Бек яқшы қатирелер бұлды. Жюри әғзелеріне енеден бір ажаға тейтәбіз. Руслан, бұйылсы сен бірінші башлайсың. Кімнің қатиресі? Бұйылы мен бірінші, қәм меңа түгі бүтін мәзәклерін еске түшірәбіз. Қотыны әлі нәрсе сөйлей шында. Меңа бикті ұшады концентрация бойынша юмор Владислав Шунскийға берем өзім тауышым. Владислав, бір бал. Вот, импровизация дегеш, импровизация, менің бойынша как будто еме, міне Рамиль вообще справился сен, еме. Прям, ты гони, пыш-пыш-пыш-то заблудился, анарсың, вылез из этого, как я сейчас пытаюсь, да? Вот это. Ну тогда сегодня там. Ярар кисерсіз тогда. Бір бал, Рамиль. Рамиль Агдеев, бір бал. Қазір менен тұрайында кім жеңешек? Yok, olay yok. Mühim rolünü özüne almalısın. Geçtim keyip geldim de geçti dedi. Hazır Mihal Itemen de bunların oturmuşunaymış, şulay beyt. Fikret abay. Fikret Sivgatullin, bir bal. Temeriz'den birinci ölüşünde bizim Ramil Agdiyev, Fikret Sivgatullin ham Vladislav Shunskiy birişer bal oldu. Biz Təmərəzдің ikinci өлішіне көшәбіз. Biz indi оны яңалыклар деп атадық. Яғни енді мен студиядағы эшләүче, алып баручы булырмын. Шаяртучылар, корреспондентлар булырлар. Һәм инде төрле Татарстанның төрле районнарында эшләүче корреспондентлар ролендә булырсыз. Сез һәм инде мен тәкъдим иткән яңалыкны дәвам итәргә тиеш буласыз. Яме? Килештекме? Эшләп карыйбыз. Эшләп карыйбызбы? Исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучылар. Новости шуларак башланам. Бездә яңалык. Бүген бүтән Татарстан буйлап мактану бәйрәме бара. Безнең бүтән Татарстан буйлап корреспондентлар эшли. Кайсы районнарда әлегә бәйрәм ничегрәк уза икән? Владислав. Салям, это Рамиль Агдеев, связь да. Мында ничего кызык не происходит, Татьяна. Ярый, нәрсә белән мактаналарсың, Владислав? Әйе, бу Татьяна, Рамиль, сен супер. Красавчик. Яратам сені.
Рахмат, әне. Татьяна. Әйбәт болды, әйбәт болды. Принципін аңлап жеткірмесәңіз де әйбәт болды. Айда. Мен айда яңалықның башын башлайым. Бүгін бүтін дүнияда мақтану бәйрәме уза. Біздің келесі корреспондент нәрсе сөйләр екен, ул хакта исәнмісіз, қайсы яклардасыз? Бик зур рахмат Фаил. Әлеге мәлдә без Зәй районында Зәйдә, беләсегез килсә, шикәр чөгендере игәләр. Аны башка җирдә ничек алалар, Зәйдә игәләр. Ничек игәләр микән дисәгез, игәү белән игәләр, дуслар, игәү белән. Бик рахмат, бик зур рахмат. Рамил, бүтін дүния, бүтін Татарстан буйлап бірінші мақтану фестивалі уза. Сіз қайсы районда нәрселер барсыз? Сәлем, бу Татьяна. Мин Зәй районында мында Фикрәт абый саташа, құтқарығыз. Динара, мақтану фестивалі нешігірак уза, сіз қайсы районда? Сверчоклар таушы. Мин әлмәттә, мында бір кімді келмәді. Біз бұлай да ең яқшылары деп әйтәләр. Владислав, мақтану фестивалі нешігірак уза екен, сөйләк сәлем. Сәлем, Фаил. Біз Мамадыш районда Попойкина ауылында, мында ярты ауыл іші, ярты ауыл шуқындырыға ширкеуге бара. Аюқ, оказывается, шулық бір ярты ауыл екен ол. Бу Татьяна қойда дейдіңіз әлі аны? Хакилем. Владислав, Исәнмісіз, Фаил, біз Йоршаллыда, мында психобольницадан бір кіші қошқан. Өзін Татьяна деп оты, хам репортер итіп хеситі. Әгер де жеңесі келсе, Рамил корреспондент, сен жауап берге тиішмі. Менің бір генә яңалығым бар. Бүтін Татарстан бойлап мақтану фестивалі уза, келесі корреспондент қайсы районда екен, нәрселер сөйлер рахим. Сәлем, минем исемем Васил, мин Рамил Закировның жизнәсе булам, һәм мин хәзер аңа күрсәтәм, ничек мунчада чабынырга кирәк. Әйбәт. Хәзер бик узкы булачак, извините. Біздің Зөфәф тіліндегі шекілді бәйттесі. Біздің бүгін Татарстан бойлап мақтану фестивалі уза, әлімтәді Владислав Шунский. Сәлем, Фаил, бұл мақтаныш біздің яңа кофейна ашылды, бұл Алмас Нұрлыев. Ешін суға шақсың бүгін. Мақтану фестивалінен Динара Зинатова, нәрсе дейерсіз? Сәлем, Фаил, Қазанда ғадаттәгіші сабан тойлар бик шәп уза. Әйбәт. Болғандыр, бар ма жауаплар, бар ма? Татьяна, ер. Құллар шабық. Шуның белән безнең тәмәрәзнең икенче өлеше дә ахырына якынлашты. Шуның белән гомумән без инде бүтән әзерләнгән чыгышларда күрдек, тәмәрәзләрне дә күрдек. Тиздән без җиңүчене дә билгеләрбез. Аңарчы жюри әгъзаларына мин дә сүз алырга тәкъдим итәм. Уен турында гомумән хис кичерешләрегез турында берничә сүз әйтеп, ахырдан балларыгызны бирсәгез иде, яме? Кыскарак һәм кабызыбрак. Біріншіден, бик зур рахмет мұнда келген үшін. Мен бұл сахнада басып тұрдым. Мен міне сіздің кебек башқалар білмей, зур вақыт керек мұнда келер үшін. Біріншіден, вақытты бенде зур вақыт керек әзірленерге, зур вақыт керек әзірленерге. Кесірсіз. Зур вақыт керек, зур вақытың нәрсе екен аңларға. Так, ярар, қауышым әзірек. Yok, нормально. Құллар шабыйға лейдік зәлі. Мына шылай, мәтөр еттіріп. Күннен күн стендап үсе, Рамил, бик зур рахмет сиңа. Мин тауышымны бирәм. Сайлауларда хис еттім. Рамилге. Әйе. Рамил Актив, бір сауал. Супер, рахмет. Бик зур рахмет. Татьяна үшін.
Қысқарақ болғаш, қысқарақ айтам. Нормально, согласен. Рахмет, әні. Рахмет. Бір бал, Владислав. Владислав шулай бір бал алды. Ну что же, а теперь к новостям спорта. Хәерле кеш, қадірлі тамашашы. Яңалықлар, деге мен алай сөйлей башладым, Альберт. Ғафу итегіз. Ну, биг ауыр инде қазір, әлбәтті, бұл сір түгел. Бұл бәйгіде Владислав білен Рамиль ең актив һәм ең қызық болды. Мен білен барысы да ризалашады, рейме? Қазір үш пассиврақ комик арасынан сойларға керек, но мен уже сайладым, чөнки бүтін әйтілген мәзәкләрні қарасаң, Динараның мәзәкләре қызығырақ еді. Ике мәзәгі меңа кірді. Шуңа күрә Динараға берем өзімнің тауышымын. Динара Зиннатова шулай бір бал алды. Мындай хәлнең бездә булганы юк иде. Дүрт катнашучының 2 бал һәм инде җиңүчене билгеләр өчен жюрига мөрәҗәгать итәчәкбез. Әйдәгез, киңәшләшегездә кем ныграк бүтән бәйгеләрдә. Без хәзер бергә ничектер микрофонсыз гына оралашабыз. Ая. Ярый. Мин озвучу. 30 секунд дайте. Давай. Atlar jiktim min şanası Айдагыз, Рамиль Агеев, давай, все, Рамиль Агеев, давай. Нуры күзгә зурда түгел шибәрлек. Иң қызығы единогласно Рамиль түгел. Әйбәт. 2 Рамиль түгел. Единогласно қызғаныш Динара түгел. И единогласно қызғаныш Фикрет абый үшін Владислав Шунский жеңді. Владислав Шунский! Шал Мөхәммәтҗанның тәүге чыгарылышының җиңүчесе Владислав Шунский, куллар шавыйк әле. Рахмат, дуслар. Матур иттереп чык. Что, минем юбилей, что ли, бүгін? Тоқтаптар. Күлмә. Традициясы шунда. Чыгу матур иттереп тантаналы рәвештә юбилейларга йөри торган матур конвертларга салып бүләклибез сезне от всего сердца. Шалт Мөхәммәтҗан проектыннан 10 000 сум акча синеке. Влад, рәхмәт. Әлеге алкышлар шулай ук сиңа. Ая, абысында бирегез әле. Мөхтәрәм телевизор караучылар, мөхтәрәм тамашачылар, бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Шалт Мөхәммәтҗан, киләсе очрашуларга кадәр пока-пока!